Менә Кур'анда һәм Пәйгамбәрнең сөннәтендә кайда гына күрмәгез, кайда гына ишетмәгез. Иман китерегез, иман китерү илләлләзина аману. Һәм менә шундый сүзләр иң беренче сезгә башыгызга звонок булырга тиеш. Нинди иман? Пәйгамбәребезнең иманы ничек булган? Һәм сахабаларның иманы ничек булган? Безнең менә үз имамнарыбызның акыйдасы ничек булган? Һәм шулай булып менә теге парадокс бер анекдот дип әйтик. Шулай диләр. Без фикх буенча Абу Ханифа мәзһәбендә, ләкин акыйда буенча без Абу Ханифа мәзһәбендә түгел диләр. Бу сүзләр белән нәрсә әйтергә киләләр? Абу Ханифа заблудшы булган димәкче булар акыйда мәсьәләсендә. Ләкин кычкырып әйтергә куркалар әле. Гади халык аңламый бит инде аны. Гади халык кулагын селкетеп тора инде. Әй дип. Бераз гына гыйлеме булган кеше моның башына бу теге салкын су белән чиләк белән куйган кебек. Тукта. Кай барасың? Что такое бу? Нәрсә кай бу? Что за винегрет? Әйдә безнең хишигы инде Абу Ханифа хәзрәте үзенең мәзһәбенә әйтәгез. Акыйдада Абу Ханифаның кылысы инде. Фикх мәсьәләсендә Абу Ханифа юлыннан барык. Алайса манхаж мәсьәләсендә әйтәгез Абу Ханифа юлыннан барык. Юк, 3-4 бүлеп бетерделәр. Ни өчен? Акыйдада Абу Ханифа димиләр. Чөнки аларның үзләренең акыйдасы буенча Абу Ханифаның акыйдасы ваххабитский дип әйтик. Ул ваххабит булган Абу Ханифа. Ул заблудши акыйда мәсьәләсендә аларның сүзләре буенча. Шуңа күрә алар әйтәләр, без акыйдада Абу Ханифага иярмибез диләр. Ләкин кычкырып әйтә алмыйлар. Ул заблудши дип. Абу Ханифаның инануында булган кешеләргә нәрсә диләр? Сез заблудшилар, сез ваххабитлар, сезнең гамәлләрегез, инануыгыз көферлеккә илтә дип әйтәләр.